шәфкатьлелек дип атала. Бу бик киң тема, бик зур проблема инде. Аны күтәрсәң, аннан тиз генә чыга торган түгел. Ләкин кыска гына, әз генә кайбер фикерләрне генә монда теркәдем. Вакыт та булмады. Үткән атнада Уфада студентлар белән булдык. Бу атна тагын конференцияләр үткәреп йөрдек укытучыларга. Авырып та киттем, шуңа күрә гафу итәрсез. Шәфкать, гарәп сүзе, аяу, мәрхәмәт итү, рәхим-шәфкать дигәнне аңлата. Бу сүзгә татар кушымчалары ялганып, шәфкатьле, шәфкатьлелек, шәфкатьсез һәм башка яңа атамалар барлыкка килгән. Шәфкатьлелек сүзенең синонимнары, мәрхәмәтлелек, кешелеклелек. Мәрхәмәт сүзе дә гарәп сүзе, шәфкать күрсәтү, аяу, жәлләү, яхшылык итү, кызгану дигән мәгънәләрне аңлата. Кешелеклелек атамасы, төрки-татар сүзе. Алдагы ике сүз белән чагыштырганда, мәгънәсе таррак, чөнки ул бары кеше затына кагылышлы мәсьәләләрдә генә кулланыла, ә мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек атамалары, гомумән, Аллаһы Тәгалә барлыкка китергән барлык мәхлукатлар, җир, су, күк, үсемлекләр, хайваннар, турында сүз барганда да файдаланылырга мөмкин булган сүзләр, чөнки аларның барчасы да кешеләрнең шәфкатен һәм мәрхәмәтен өмет итә. Ә кешеләр ни өчендер кайчагында ерткыч хайваннардан да ерткычрак кылана. Патриот шагыйрь Муса Җәлил үзенең Бүреләр дигән шигырендә фашизмга нәфрәт белдереп, аларны бүреләрдән дә түбән итеп тасвирлаган. Карт бүре иснәде, карт, карт бүре егетне иснәде, аптырап, күзенә карады һәм кинәт нидәндер сискәнеп, бер читкә тайпылды яралы. Яралының зәгыйфь сулышы бәрелде бүренең борынына, юк, бүре тимәде, сак кына, борылып юнәлде юлына. Таң белән килделәр кешеләр, күрделәр яралы егетне, яртылаш ул тайган исеннән, шулай да яшәве өмитле. Кешеләр егетнең тәненә кыздырып шомполлар бастылар, туйганчы җафалап соңыннан ялгыз ак каенга астылар. Кешеләр сугыша, кан коя, киселә меңнәрчә гомерләр, төн буе улашып якында иснәнеп йөриләр бүреләр. Бүреләр, ах! Ләкин бүреләр бу кадәр үк ерткыч түгелләр. Бу шигырьне инде барыгыз да беләсез. Тагын искә төшереп киттем, чөнки менә бу 21 гасырда да шагыйрьнең сүзләрен кешеләр сугыша, кан коя, киселә меңнәрчә гомерләр дип кабатларга туры килә. Бүген дә, әле тегендә, әле монда гомерләр вакытсыз киселә. Сугыш булса, сугышка сылтыйбыз. Ә бит тыныч булган илләрдә дә бер кеше икенче кешенең гомерен өзә. Яисә әкренләп кемнеңдер гомерен өздерү өчен сәбәпләр тудыра, тәнен һәм җанын яралый, мәсхәрәли, кыерсыта, түбәнсетә. Каян килә кешеләргә мәрхәмәтсезлек, шәфкатьсезлек сыйфатлары? Ни өчен кешеләр бер-берсенә, табигатькә, үзләрен чорнап алган барлык мәхлукатларга вәхшилек, золым күрсәтә? Ахыр чиктә, башкаларга күрсәткән әшәкелек үз-үзенә золым икәнлеген аңламыймы, әллә аңларга теләмиме? Ничек итеп балаларда ана карыннан карыныннан ук шәфкатьлелек, мәрхәмәтлелек хисе тәрбияләргә? Хәзерге чорда бу проблема аеруча нык кискенләште, чөнки алгарыш, ягъни техник прогресс, бер яктан интеллект үсүгә уңай йогынты ясаса, икенче яктан, яшь буынның психик халәтенә күбрәк тискәре тәэсир итә. Балалар аз хәрәкәтләнә, саф һавада сирәк йөри, телевидение, телевидениедән төрле куркыныч, үтерергә, башкаларны рәнҗетергә өйрәткән мультиклар карый. Әти-әниләр бик уйлап бетермичә, баласы күңеленә үзләре дә миһербансызлык орлыгы сала. Мәсәлән, балалар бакчасында, мәктәптә берәрсе кыерсыткан булса, җебеп торма, җавап бир, каршы сугыш дип өйрәтеп җибәрә. Теле белән, кулы белән бүтәннәрне җәберләргә күнеккән баласы соңыннан үзенә үк кул күтәрәсен уйламый. Һәр ата-ана үзенең баласын барлык яктан килгән, белемле, әхлаклы, шәфкатьле, мәрхәмәтле итеп күрәсе килә. Ләкин бу үзеннән-үзе генә килми. Акыллы, белемле, тәрбияле бала да, әти-әнисе, укытучысы күрмәгәндә, ниндидер бер әшәкелек кылырга сәләтле. Шуңа күрә, баланы Аллаһы Тәгаләнең барлыгын, берлеген танытып, тугач ук тәрбияли башлау ата-ананың олы бурычы. Без илебездә дин тыелган чорда туып үстек. Безнең буынга дингә килү, асылыбызга кайту авыррак. Егерменче гасырның сиксәненче-туксанынчы елларында туган балаларга азмы-күпме офык ачылды, дини әдәбият табу, аның белән танышу юллары җиңеләйде. Хәзер инде бу чор балалары үзләре әти-әни. Алар өчен күңел сөенә. Бары тик. Коръәнгә, Пәйгамбәребез галәйһиссәламнең хәдисләренә таянып кына шәфкатьле, мәрхәмәтле балалар тәрбияләргә мөмкин. Чын күңеленнән Аллаһы Тәгаләгә ышанган бала башкаларга кул күтәрми, җирдәге бер генә мәхлукатны да рәнҗетми, чөнки ул тәүлекнең теләсә кайсы вакытында аның барлык кылган гамәлләренең теркәлеп баруын, алар өчен җавап тотачагын белә. Балаларга дини тәрбия өчен яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып төзелгән китаплар, аудио, видеоязмалар, мультимедиа материаллары күренә башлады. Үзебезнең татар балаларына классик язучыларыбызның һәм хәзерге чор әдипләренең әсәрләрен дә шәфкатьлелек, мәрхәмәтлелек сыйфатларын тәрбияләү юнәлешендә рәхәтләнеп файдаланырга мөмкин. Габдулла Тукайның Бала белән күбәләк шигырен генә алыйк. Тукайның күбәләге, телгә килеп, баланы шәфкатьле булырга өнди. Бу шигырьгә таянып, Аллаһы Тәгалә, Ул барлыкка китергән мәхлукатлар, аларның ризыклары, гомерләре һәм бик күп нәрсәләр турында әңгәмә корырга мөмкин. Аллаһы Тәгалә Шәһәр сүрәсенең унҗиденче, унсигезенче аятьләрендә башкаларны шәфкатькә өндәргә чакырган. Ул шул кешеләрдән булыр, кем Аллаһуга ышанды һәм мөэминнәрне сабырлы, чыдамлы булырга һәм үзара мәрхәмәтле, шәфкатьле булырга өндәр. Бу сыйфатта булган кешеләр уң тараф кешеләре, ягъни җәннәт кешеләре булырлар. Бу дөньяда башкаларга шәфкатьле, мәрхәмәтле булсак, Аллаһы Тәгаләдән үзебезгә карата да шәфкатьле булуын үтенә алабыз. Гыймран сүрәсенең сигезенче аятендә шундый юллар бар. Эй, Раббыбыз, безне туры юлга күндергәннән соң, күңелләребезне дөреслектән ялган якка авыштырма һәм шәфкать кылып, безгә рәхмәтеңне бир, әлбәттә, Син бирүчесең. Шигъри юллар белән үземнең бу кыска гына чыгышымны тәмамлыйсым килә. Эй, Аллаһым, шәфкатең кыл, табар өчен туры юл, Тапкач, юлдан авыштырма, Ялган белән кавыштырма, Явыз белән ярыштырма, Җаһил белән таныштырма, Усал белән тартыштырма. И Аллаһым, шәфкатең кыл, Синең юлың, туры юл. Аллаһ Тәгалә рәхмәте белән туры юлдан гына барырга язсын, барчабызга да, барыгызга да исәнлек, саулык, иминлек, иман, байлык телим.